Hürmetli radyo tыңлаучыларыбыз, hava тырышы белән танышабыз һәм сәхнәдә тапшыруын башларбыз. Иртәгә бик салкын булыр дип фаразлана, ләкин оннан соң бераз гына көн сынар. Төнлә явым-төшемсез, чөнки көндез буран булачак, буран башлана икән, димәк җылыта башлый. Тыңлагыз, нинди булачак? Температура иртәгә төнлә 20-25, көн чыгышта аязган вакытта 31, иртә беләнгә 14-19, көн чыгышта 24, көндез 9-14, көн чыгыш районнарда 18. Юлларда бызлавык, игътибарлы йөрегез. В эфире радиопрограмма «Болгар радиосы», зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям радиослушателям от 12 лет. Тапшыру уникештен өлкөнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, айгыр белән сәхнәдәш, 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 айгыр белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Сәхнәдәш тапшыруын башлыйбыз. Һәр вакыттагыча мин Айгөл Хәйруллина. Студиябызда дүшәмбе кичен ялгызым гына үзем үткәрмичә рәхәтләнеп кунаклар чакырып кич утырабыз. Бүген дә нәкъ шулай күптән көтеп алынган кунак студиябызда Татарстанның атказанган артисты Нурзәдә. Хәерле кич, Нурзәдә. Хәерле кичләр, Айгөл һәм хәерле кич Болгар радиосын тыңлаучылар. Ничек кәефләр? Туңмадыңмы, ишемәдеңме? Аллага шөкер. Юк, алай туңмадым инде. Мин яратам салкын булганны, мин яратам кыш көне салкын булырга тиеш инде, кыш көне иссе була алмый бит инде 30 градус. Сездә жылы итеп киенсәң, ул бик рәхәт һава торышы. Менә бер көнне генә сөйләштек, кыш көне жылы киенү турында. Синең өчен жылы кием ул нәрсә? Жылы кием минем өчен аяк киеме жылы булырга тиеш. Менә иң беренче чиратта аяк жылыда булырга тиеш. Аяк тунды исә бөтен гәүдә туңга тиеш, шуңа күрә аякны жылда тотарга кушалар. Ә менә мин шуңа игътибар иттем, шундый матур итеп шәл бөркәнеп килгән идең бүген, Нурзәдә. Һәм мин инде шундый яратам яулыклар бөркәнергә, чөнки баш киемнәре бөтенесе килешеп бетә дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә инде яулыклар яратам инде, бигрәк тә. Ни өчен яулык? Белмим инде, нишләптер шулай ияләнгән инде яулык. Кичкенәдән дип әйтим мен инде шунда. Минем әни шундый бәйли торган, элек хәтерлим шундый куян, мамыгыннан, аппак шундый матур косынкам дип әйтәм инде мин бар идеме. Шуны бәйләп куя торган идем инде, шуны матур итеп чыккан фотоларым бар инде. Белмим инде, ничектер шулай бездән элек-электән калгандыр инде ул. Әйтимме нәрсә өчен? Чөнки яулык хатын кызны бизи. Күлмәк менә хатын кызны бизи. Нәкъ тә шулай яулык ул гомумән хатын кызның менә битенең, йөзенең нурын күрсәтә. Аны бәйләп куясың, битнең түгәрәк икәнлеге күренә. Әйме теге түгәрәк нурлы йөзләр ачылып китә. Менә шапка башлык киябез икән. Я маңгай каплана, маңгай каплангач, каш каплангач, бит күренми, битне аңлап булмый. Менә шуңа күрә беразна замана модасы ямсызләтә безне. Ә синең чулкы булгач, тагында кия алмый бит әле. Тагында кия алмыйсың, шуңа күрә бик дөрес эшлисең. Җылы дигәндә, җылы кием турында әйттек, ә менә синең өчен ул җылы, күңелгә рәхәт, матур сүз, җылы сүз. Нинди сүз? Гомумән, яхшы сүз. Теге җылы сүз җан азыгы дип әйтәләр бит инде. Мин гомумән яратам шундый матур, җылы, әйбәт, шундый яхшы сүзләр сөйләшкәнне генә. Шулай дип әйтим әле. Чөнки теге ничектер шундый сүгенә белмим инде. Ул мен сүгенмисең? Юк, бик сүгенмим, бик ачып килгәндә генә теге әйтеп куя торган шундый сүзләр бар инде, әле сүгенү сүз түгел. Ә җылы сүз шулай да менә берәр сүз бармы? Җылы сүз. Җылы сүз. Мин мәсәлән үзем белән эшләгән кешеләргә, үзем белән эшләгән җегетләргә акыллым, балакаем. Мин балакаем дип сөйләшәм күбесенә. Балакаем. Шулай дип, шул җылы сүз синең өчен. Балакаем дип, мин аркаларынан гына сөйп торам. Акыллым дип сөйләшәм инде мин. Күп кешегә дә шулай дип язам. Нурзәдә, бик йомшак сөйләшәсең син. Мин гел игътибар итәм, син һәр чакта да елмаеп, менә мин күрмим синең теге йөзең нурсыз торганын. Син гел елмаясың. Мин сине менә театрларда, концертларда, җәмәгать урыннарында еш күрәм. Син гел елмаеп сөйләшәсең. Ул бер белмәгән кеше белән дә хәтта елмаеп сөйләшәсең. Бу синең чын йөзеңме? Әллә маскамы? Әллә шулай кирәк дип сөйләшәсеңме? Әллә чын барлыкта да менә кеше елмаеп сөйләшергә тиешме? Кеше минемчә елмаеп сөйләшергә тиеш.
Ni үшін дегенде, менә мәсәлән кибеткә кергәчтә шундый төксе йөзле кешеләрне күргәчтен. Мин ул кассага бармыйм да Нурзәдә. Беләсезме, мин бер көн Айгөл мин нәрсә эшләдем. Мин килдем сорыйм инде, менә бәянсез куелмаган. Сатучыдан сорыйм инде. Карый алмыйсыз, что ли, тегеләй булай, русча инде әйтә миңа инде. Карый алмыйсыз, что ли, тегеләйме булаймы инде инде. Шуннан соң инде мин бардым, тагын карадым, тагын юк бит инде. Яра кире калдырдым инде, мин белмим бит инде бәясе күпме торганын әйтәм. Алмыйм инде, яра бу әйберне дип инде. Шуннан соң башка әйберләрне түләдем дә сатучыга әйттем. Беләсезме, сезнең кәефегез юк икән. Ул әле башка кешенең кәефен бузарга тиеш дигән сүз түгел. Дип чыгып китте. Мин анда ишракта беләсеңме нәрсә дип әйтәм. Менә алай дип әйтсәң үтемлерәк була. Сез елмайганда тагын да матуррак дисәң, әмма алар ихтыярсыздан елмаеп куялар. Чынлап та. Елмаю йөзне бизи. Аннан соң бит инде без ничектер артист кешеләр булгачтан да алай йөреп булмый бит, күңелсезләнеп әйме, чөнки төрле вакытлар була. Иштә инде теге җылысы килгән вакытлар да була, ләкин шундый вакытта да без бит инде артист кешеләр һәр вакытта да сәхнәгә чыгабыз. Ай, Хания апа әйтмешли, эштән генә җыласак та, Хания апа мәрхүмәм Урнышбакта безне шулай дип әйткән иде. Энекәшем үлде, күземнән яшьләр ага, үзем сәхнәгә чыктым, җырлыйм. Һәм инде кеше бит инде теге җырга керә, образга керә дип уйлый бит инде күп чиракта инде. Менә шундый вакытлар булды, минем дә шундый вакытлар булды. Әлбәттә, җырлыйсы килмәгән вакытлар, ләкин инде артист кеше булгач без барыбер сәхнәгә чыгабыз һәм сәхнәгә без үзебезнең яхшы, безне карарга килгән тамашачыга без бар тик яхшы кайф кенә бүләк итәргә тиешбез. Сүздә юк, бу профессия, бу һөнәр, без инде моңа үзебез алынган һәм моңа берәүдән мәҗбүр итмәгән, шуңа күрә бу үзебез сайлаган язмыш дип әйтергә кирәк. Урамда да бит инде күп кеше бит инде күреп белә, ишетеп белә дигәндә инде шундый инде. Ничектер мин хәзер әйләнгән. Аннан соң беләсезме, Айгөл, минем әни бит гомер буе культура өлкәсендә эшләде. Ул хәтта мәдәният учагында эшләде дип беләмме? Мәдәният йортында эшләде. Мин үземне хәтерли башлаганнан бирле клубта үскән кешемен. Хәтта беренче язмалары минем 3 яшемдә язылган, теге элек магнитофон катушкалары булган бит әле. Шуларга яздырып калдырган әни монда инде әйме. Һәм ул ничек дип әйтәсем килә. Менә ул каягына чыкса да инде ничә яшьләр булганда да инде поляскада булганда да соңгы елларында ул бер качан да кибеткә чыкканда да помадасыз, пудрасыз чыкмады. Ничек кенә булса да ул һәр вакытта аның пудрасы белән помадасы сумкасында йөри. Менә без хәзер сөйләшәбез иҗат кешеләре турында, әйме? Иҗат кешеләрнең аларның һәр чакта да формада булу мәслихәт бит инде, һәр чакта да алар елмайырга тиеш дигәнне әйтте, һәр чакта да кәефтә булырга тиеш. Сүздә юк, бүгенге көндә аның барысында ул формада тутып бетереп булмаска да мөмкин, заманасы да авыр, заманасы да катлаулы. Кешеләр төрле, адәм балалары төрле, шуңа күрә кайбер вакытта, мәсәлән, була артистны бизәнмәгән килеш күрәләр дә һәм әйтәләр. Синмени бу диләр, яисә кара, мин сине таныдым. Таныгач бик әйбәт, сине краскасыз, буяусыз да танысалар әле, ул тагын да яхшы, беләсеңме, сиңа меңләтә комплимент әйткән кебек тоела. Шундый очраклар булганда синең реакцияң ничек? Син гомумән уяласыңмы? Мин беләм, син бик уялчан, шундый ничә күңелле кеше икәнеңне. Бик уялчан түгел, мин шулай дип кенә уйлыйсың. Мин нигәдер сине шулай дип уйлыйм. Юк, ну мин ничек дип әйтим инде, мин бәлки мин уялчанлыгым да бардыр инде. Бәлки теге нидер кыюда түгелмедер, мин шунлыктан шулай тоела торгандыр инде ул әйме. Ләкин мин еш кына көн сайын дип әйтерлек, мин бизәнеп чыгам. Мин бер кашан бизәнеп чыкканым юк. Өйдән бик сирәк була ул, мин чыкмаган вакытларым. Шуңа күрә инде кая, чөнки кая барсаң да инде бар кеше күрә, исәнләшә бит инде. Таныйлармы сине? Еш таныйлармы? Таныйлар, әйе. Әле бер көнне генә кибеткә кердем дә инде помидор җыеп алып торадыр им. Ярдәм иттеләрме әллә? Итмәделәр. Бер абый караганда шулай иттереп, карап тик тора инде. Мин исәнмесезме әйтәм. Әйе, мин дә помидор ашыйм. Менә бит. Ой, сез бит бу әйеме әйтәм, әйе. Кайчакта уңайсызларга калдыганың бармы? Менә шундый теге таныган мәлдә. Бар, Айгөл, бар. Шулай Мәскәү базары тирәсендә мин квартира арендалап торган вакытта күчтем генә инде, чыгып киттем шуп ташларга. Чилек тотып, палаттан галуш киеп. Әле бу вакытта минем клипта төшкәчтен галушым бар иде. Теге ярамыга карамый да төшкән инде. Чыгып киттем дә инде хәзер шулай чыгып барам, шуп чилеген ташладым да инде, шупны ташладым да инде дигәндәй.
Ha bir opa kurdu da indi meni bir ebi dip ettim indi meni ebi indi. Bu meni kurdu da şulay turib qarab dik tura indi. Opturab indi. Ol aytam men bit seni bilem. Men bit seni televizordan ko'rem jırlagan. Deyineyim. Мен шул вакытта жир ярылса житишигине кирип кетердей болдум эми. Чүнки мага бик оңайсыз болду. Халаттан, галуштан, шилек. Бүгін миңа қалса бір де оңайсыз халда қалмасын, чүнки тамашашылар яраталар. Әлі мене сиңа деп язып жиберген бик көп хабарлар менен мында күрәм. Дуслар, біз турдан тур эфирде эшлейбиз. Онлайн трансляцияны ВКонтактеда карый аласыз. Рәхим итегез, менә керәләр безнең карыйлар, язалар, фикерегезне, шулай комментарийларыгызны калдыра аласыз. Һәм 891-78-555-91-5 Макс мессенджерына да хәбәрләрегезне шулай ук юллагыз, сорауларыгыз булса. Нурзәдә күчтәнәчсез килмәгән бүген. Иң матур сорауга Нурзәдә нәрсә алып килдең әйдә Мин алып күрсәт безгә. килдем менә 2026 елга шушындый календарь. От белән от йылы булгачлын. Бик матур. От йылы үтәләйме? Утлы от йылы дип әйтәм. Шундый күп итеп, мул итеп алып килгән ул күчтәнәчләрне. Шуңа күрә әйдәгез сорауларны күп итеп языгыз. Үзенең култамгасы белән сезгә уларны бүләк итеп калдырыр. Нурзәдә, инде студиябызга җырчылар килгәч, мин һәр вакытта да әйтәм, рәхәтләнеп җырлашып кич утырабыз без. Шуңа күрә җырларыңны халык белә, ярата, тыңлый. Инде әйдә җыр белән сыйлыйк әле тыңлаучыларыбызны. Һәм иң беренче җырны мин җырлап үтәсем килә. Бик күп кенә популяр җырлар авторы. Бик матур шундый мәгънәле шигырьләр авторы Гөлүсә Шагбанның шигырына язылган җыр. Мин бит әлбәттә үземнең көйләр бит инде күбрәк инде. Без аның белән шундый хыялыбыз бар иде. Бергә җырлар иҗат итәргә дигән. Ул бит һәр бер нәрсәнең үзенең вакыты була. Аллаһ Тәгаләнең вакыт килеп җитмичә, ул бер нәрсә дә булмый дигәндәй. Һәм без аның белән менә берничә җыр иҗат иттек. Менә шуларның берсен башкарып үтәсем килә. Бүген әйме шуннан башлыйсым килә. Ни өчен дигәндә, менә тормыш бит ул шундый төрле мизгилләрдән тора. Менә без бүген күрештек, бу матур мизгил, менә кыш, анда урамда шундый матур. Бит инде тормышта гел матур мизгилләр генә түгел, аның бит авырлыклар да килеп чыга. Менә шу җырдагы кебек дип әйтәсе килә. Нинди генә авырлыклар чыкса да, безгә аларны җиңеп чыгара Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен. Менә шулай дип атала. Ходай бирсен сабырлык дип атала. Рәхим ит. Су бишәм инде. Котлаулы булса да тормыш, без сине дә ияләнегән. Бик күпләрнең бу дөньяда язмышы ияләнегән. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Авыр булса ни кыласың, зарлансак та түзембез. Язмышы йомгагын шырыныбыз, сүтәбез дә үзебез. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Сынсак сыгылсак та кайчак, зарланмыйбыз түзәбез. Чөнки язмышы йомгакларын үзебез тыйынлыйбыз. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык. Бер карасаң дөнья рәхәт, бер карасаң авырлык. Авырлыкларына күрә Ходай бирә сабырлык.
sabırlık. Ağırlıklarına göre Huday bire sabırlık. Huday bilsin sabırlık. Nurzada studiyamızның qonағы, biz sahnadosh topshiruvni davom etamiz. Turdan tur efirda ishlaymiz, hurmatli radio tinglovchilarimiz. Sizning yaratgan jurchingiz Nurzada ekanini angladim. Mana hozir 50 qo'shin chaqirasiz qolganda endi seni suylashib o'tirgan har yoqda mana shunday mumkinliklar, fursatlar bo'libdi. Allohga shukr. Big shot bugungi Kim bilan kechda. söylashirgan mesela şokırısın. Dilesen indi timas yaşarız. Rahatlanib bizning tinglovchilarimizdan kelgan xabarlar. Xayrli kech. Oygul Motor apayim ormay tolmay ishlagiz deb yozar. Renat Kabirov. Xayrli kech Motor Nurzada apayim motor jirlar jirlab turga yazsin. Esensoq konsertlarda chiqish yasarga yazsin deb o'ngishlar tilayman. Insof ismli tinglovchimiz tinglaymiz, qaraymiz dey rahmat. Nurfiya Sharifulina yoza. Ishkirsiz motor angama Nurzadaning tovush tembrini yaratamiz. Rahmat ikkigizga dedi. Rahmat indi. Hem insof yoza Aliul Shahri Qozon gazetasida o'qiydi. Eye. Insof Islomov bu. Min gumumen okurga yaratam. Min kitapxonaga yürüyüm, milli Sen bir kitapxonaga. kitapxonada ishlaganda kishi bilumcha. Bir ara işlep aldım. Ne işin degende min özümün birinci bölümün bittiğini benim chet tiller boyunca bitirdim. Men mana shuni so'rasaydim. Ingliz tili o'qituvchisisan. Fransuz ham ingliz tillari boyunca Sen bu bitirdim. tillarni bilasingmi Nursada? Mana bugungi kunda sen erkin siylasha olasingmi? Bugünkü günde bir olay erkin söyleşe almayayım çünkü praktik yok. Hatta meni de hazır, men de tag'in o'zligimdan shulay turktirlandim deb aytsam da bular kurslar bitirdim endi. Hatta meni hazır men ixtibar etgan var, men turkcha ko'proq bilan bug'ay. Inglizchaga qaraganda. Lekin men bigaratam şey mana shu tilda jirlagan jirlarni ham repertuarda mening fransuz jiri bor. Birinchi fransuz tilida jir bor. Hem indi meni Allohga bersayin shu konsertlarga tag'in indi ingliz tilida da men aytam kishi bitali onglay bilmishak najrlarga da mumkin. Ama bitinden onglab jirlayım. Shuni aytam, sen bit o'nglaysan, o'zing ko'p praktika kerak deding, praktikal siylashish uchun sizga kerak. Mana o'zing bulay kinolar masalan qarab anglaysingmi? Inglizcha kinolar qarasaq, sen inglizcha jirlar tinglaganda sen ularni anglab tinglaysingmi? Men masalan anglab tinglamayman ularni. Fransuzcha ko'proq endi anglab deb biktigi yo'q shu deb ayta olmayman. Nechikdir, lekin shuyda narsa turida jirlaganlarni bilaman. Bit muallim kishi. Mana ni ishin bu yo'lni davom etmading Nurzada. Mana bunga kunda bilasingmi, repetitorlik deb aytgaymi, shuluq ingliz tili o'qituvchisi bo'lib ishlaw, shulay uning darajasi bor yo'q deb aytmas edik. Shulay endi, lekin mana bunda bir problema kelib chiqdi mening salomatlik bilan. Mana bugun da mening azrak tovushimda shulay ne boraymi? İşledirin olmay jirlaganda da. Bilmem tinglovchilarimiz bek yaratamiz, bek motor tembiring deydilar hali. Chunki o birazgina mana bugun erta bilan turdim, shulay angina bilan shunga ko'ra endi. U endi tovushning svязкалар deb aytamiz, anga to'qmasha olaman, lekin shulayda 100% tovush bugun yo'q. Mening maktabda ishlagan vaqtda problema kelib chiqdi tovush bilan. Bu tovush yorulari bilan. Tovush yorulari bilan. Bu nervlardan kelib chiqdi, men tovushimni yo'qotdim. Tovushim yo'qola, og'rimim da, shirlamim da so'lqin tatmagan, nervlandim, ham mening tovushim bita. Shunga ko'ra endi menga bu shiraqda vrach aytdi, sizga endi nervlarga yaramaydi deydimi? Ishingizni almashtirig'iz, tovushsiz qoluvsiz. Hatta shulay yo'q. Tovushsiz qoluving'iz bor, shunga ko'ra ishingizni almashtirig'iz deydi. Ham men ishladim, milliy kitobxonada ishladim, ham men anda ishladim. O'quv zalında onda bir söyleshirga kerakmi? Unda yoramayman, men söyleshirga yoramayman. Sen tovush yorularini shul qadar tinliq bergansiz. Ayye. Shoqqatqish. Ayye. Men endi u vaqtda radioda jirlar yozdira boshlagan edim endi. Men u vaqtda tovush ochila boshlagach. Ayye, Iskandar Abiy Bektahirov brigadasida ishlay boshlagan edim. Men onun brigadasida ishlay boshladim bit endi 2000-yillarda deb aytayım endeymi. Shundan so'ng endi meni u vaqtda biletlenib ketgach endi men endi qo'rqmadingmi Nurzada? Mana bilasingmi, senga bitinde aytganlar menda bit jirlaw tugul, menda suylaganda aytik, senga maktabda ders olib borganda senga endi ruxsat berilmagan, masalan, tovush yorulari bilan mana shunday ishlarga. Yaxshi, sen ketgansiz hozir tinliq bilan, ham sen buni ortqa jiberdingmi? Nechik qo'rqmisha, bu bit risk.
Сен Шулай ма? жарылый башлыйсың. Юк, мында Бу беләсеңме? бит ничек? риск. Айгөл, мында беләсеңме, сөйләгәндә тавыш күбрәк бетә. Дөрес сөйләмәсәң. Әйе, дөрес сөйләмәсәң. Җырлаганга караганда тавыш күбрәк бетә. Җырлаганда аның хәтле бетми ул. Мин хәтта Мин килешмәс идем синең белән. Миңа калса фониаторларда синең белән килешмәс Юк, иде. миңа фониатор әйтә, сөйләгән ул да шулай ди, ул сөйләгәндә ул синең күбрәк бетә тавышың утыра ди. Аллам сакласын. Тö. Шуңа күрә инде тавышны сакларга тырышам инде. Сүздә юк инде, менә әле яңа ел алдыннан бик каты ширләп киттем. Шуңа күрә теге һаман әле бик рәткә килеп бетереп булмый. Димәк, тавышка бераз гына зыян килә башласа, тавыш ярыларына зыян килә башласа, чынлап та тынлык дигән Тынлык. әйбер кирәк. Бу яхшы профилактика, Бик әйме? яхшы. Чөнки менә концертка барасы бар, тавышым бетте, врачка бардым. Миңа бит теге ясыйлар вливание дип әйтәбез инде. Әйе. Белмим. Адреналин салалар безнең тавыш ярыларына, да әйе, инде әйе. табибларның Һәм миңа- үзләренең әйе, һәм миңа- чаралары бар. Врач әйтә инде, бер тәүлек сөйләшмичә тор. Гомумән бер нәрсә тыңлама, музыкада тыңлама, телевизорда карама. Тынлыкта утырырга кирәк. Тыңлыкта утырырга. Шуннан соң инде икенче көнне бит концерт бар. Ул иң куркыныч әйбер тынлыкта калу һәм сөйләшмәү. Һәм мин инде җегетләргә язам инде, группага язам инде. Мин әйтәм, мин язып куям. Мин сөйләшмим. Машинада барганда да сөйләшмим, аптырамассыз әйтәм. Миңа сөйләшергә ярамый. Концерт алдыннан гына мин менә шулай бер тәүлек мин сөйләшмәдем гомумән. Әйтәм, сөйләшмим дә, Син әйтмәгез дә. аңладыңмы моның риск икәнен, курыкмадыңмы? Инде ул бит еш салкын дисә, еш булып китә инде ул. Сакланырга гына кирәк инде. Сакланырга кирәк гомумән. Димәк, әгәр дә тавыш бераз югала башлаганны сизсәң, син тынлыкта утырасың. Тынлыкта утырам. Аннан соң инде бар инде үзенең тагын минераль су эчәм мин һәр вакыт Җылы. су белән, җылы сөт белән бигрәк тә файдалы бит инде, Мгм. кайнатып эчәм инде. Аннан борынга инде персик май. Шафталу. Шафталу ма дөрес Әйе, уйлаганмын икән, дөрес. уйладым да. Мен әйтәм, дөрес булмаса абрикос түгел микән ул дип кенә. Шафталу майы салам, ул бик ярдәм итә инде. Менә шунда Менә үзенең Нурзәдәдән лайфхак сезгә. Юк, мин гомумән театрда эшләгән үземнең дусларыма да әйтәм. Тавышларыгызны саклагыз, тавышыгызны саклагыз. Менә берәр сәгать кала спектакльгә тавыш утыра бит инде, аларны да бит инде салыгыз дип һәр вакытта да әйтәм. Хәзер кире әйләнеп кайтыйк инглиз һәм Әйе. француз теленә. Нурзәдә бүгенге көндә укытасы киләме? Юк. Гомумән андый менә мөгаллимлек профессиясенә кире кайту теләге юкмы? Юк, гомумән юк. Ник? Белмим, чөнки ул минем Син дөрес Эшем түгел. сайламаган булгансың Дөрес да сайламадым. профессияны. Беләсеңме, ни өчен Чынлапмы? шулай булды? Әйе. Чөнки минем әни гомер буе клубта эшләгәчтен, Күреп клубта, үскәч. мәдәният йортында эшләгәнчтен, мин бит инде кичкенәдән менә җырлап, шигырьләр сөйләп, бөтен шигырьләр мин яратам, беләсеңме, Айгөл? Пьесалар укырга яратам. Син күз алдына китерәсеңме? Кеше пьесаны гомумән укый белми. Күп кеше укый белми, алмый да, укымый да. Ни өчен шулай? Чөнки мин әнигә һәр вакытта укырга кергән чөк мин укый беләдерем, һәм алар спектакль куйган вакытта мине суфлер итеп утырталар иде. Сәхнә кырыенда. Син режиссер ярдәмчесе булгансың. Мин шул шулай дип атала ул дим. Сәхнә кырыендамы, яисә декорацияны артынамы кертеп утырталар да инде тегендә. Анда бит инде катнаша авылда кемдер анда врач булып эшли, кемдер укытучы булып эшли. Шунда бит инде ул бит спектакль шулай куялар бит Әйе, инде әйе. авылдагылар. Һәм алар бит инде оныталар, алар бит профессиональ артистлар түгел. Мин һәр вакытта да шул китаптан шул укып бара идем, карап бара идем, дөрес сөйләр микән дип. Мөгаен, Сиңа ошаган бу, кирип калгандыр ул Яратып миңа, әйме? калгансың. Шуннан соң инде мин мәктәптә укыган вакытта мин драм кружокка минем иң зур хыялым биюче булу иде. Җырчы да түгел, биюче. Син бит бу бийсең концертларыңда, син хәрәкәтләр бик матур ясыйсың. Мин һәр вакытта да әйтәм, әгәр мин үземне мәктәп бетергән чагыма әйләнеп кайтсам, мин хореография буенча китәм. Сиңа берәрсе комачауладымы моның өчен? Нигә китмәдең? Менә миңа ул вакытта ничектер менә әтиәннәр Һаман да әнинең профессиясе Әйе. тәэсире булды инде, әйме? Ул әйтә инде миңа, ул бит яшь вакытта гына шулай. Ул яшь вакытта гына кызык, җырлап биеп йөрисең яшь вакытта гына. Хатын-кызга инде төпле белем алырга кирәк, төпле белем алырга кирәк. Нурзәдә, әле ярый җырчы булгансың, әйме? Монда бию күрсәтә алмаган булыр идек, сине чакырып биетә алмаган булыр идек. Әйе, Хәзер исә рәхәтләнеп җырлый Әйе, аласың. шунысы да бар. Нурзәдә, әйдә тагын бер җырыңны бүләк итик әле Тагын бер тыңлаучыларыбызга. җырны җырлыйкмы? Нәрсә җырлап алырбыз икән без хәзер? Әйдә, нәрсә куябыз, шуны Нәрсә куябыз, җырлыйсың. шуны җырлыйсың. Рәхим ит.
Qarlar yawa Şirde qışны soğunub gütem iken Soğunub güter kişin bulsağına Bu ömürler matur deyken Oppak qarlar yawa Eklime minin yavamınar Qarday soqlıq üçün canı verirmin Sen bulmazsan mine kimsin anlar Qarlar yawa Sağındıra qışqı zenger kişler Bir yumarlam qarga eylenirmi Sen bulmasan bilmim yüreğin işler Oppa qarlar yawa Eklime minim yavamınar Qarday soqlıq üçün canı verirmin Sen bulmasan mine kimsin anlar Qarlar yawa Qarlar tugel güye enişi qıyla Yonlarında suygen kişin bulsa Salqın qışta жылы qıyla Oppa qarlar yawa Eklime yavamınar Qarday soqlıq üçün canı verirmin Sen bulmazsan mine kimsin anlar Oppa qarlar yawa Eklime minim yavamınar Qarday soqlıq üçün canı verirmin Sen bulmazsan meni kimsin anlar Зур рахмат. Нурзада студиябызның қонағы, біз тур эфирда эшлейбіз, тапшырыбызны дәвам итәрбез. Нурзада, Bu benim иң беренче язган җырым. беләсеңме, шуны әйтәсем килә, син аны шундый яратып җырлыйсың, бу җырга аеруча игътибарың зур ахрысы дип сорамакчы гына идем. Bu benim иң беренче үзем көй язган җырым. Менә шундый матур кышкы айларның берсендә, кышның берсендә, бер көнендә мин бит шигырьләр укырга да яратам. Гөлшат апа Зәйнәшеваның шигырьләр китабы һәм менә шу шигырь эләкте дә минем үземнән үзе күңелемдә көй туды. Һәм инде мин менә моны әзрәк бераз буталып та киттем инде. Зыян юк, аның каравы ул тур эфирда ул табигый булды. Ни өчен дигәндә, бу җырны мин ниһаять яңартып эшләттем. Чөнки аның беренче варианты гитара белән генә иде. Әле мин менә беренче тапкыр башкарам дип әйтергә кирәк. Студиядә яздырдым да җырны, әблай беренче тапкыр менә сезнең каштарына башкардым. Ай, зур рәхмәт. Элеккеге җырларны яңарту һәм гомумән ниндидер яңа төсмерләр өстәп, яңадан яңа сулыш, яңа тормыш бирү. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә минем иптәш кызым инде Динә Закирова гаиме.
Ни өчен дигәндә, ул инде миңа әйтә, яңартырга кирәк, Нурзәдә менә шу җырыңны яңарт әле. Дип инде ул аны миңа беренче тапкыр әйткәне булды инде. Әйтәм, сиңа үзем булышам дип. Шулай торып, менә аның ярдәме белән ул миңа бераз Стимул биргән, бераз гына. Бирде, стимул бирде дә инде шулай яңартып менә мен дөрестән бик яратып башкарам. Тыңлаучыларыбыз да стимул бирсеннәр, син алга таба да тагын да матур җырлар иҗат итәргә. Тыңлаучыларыбызның хәбәрләре хәерлек эшләр. Айгөл Нурзәдә дип язды Әлфия Гыймадова. Сез икегез дә ачык йөзле, матурсыз, эчкерсез сөйләшүегез, яратам сезне. Якташлар, Шулай күркәм булып калыгыз дигән. Лилия Кадырова язды хәерлек иш Нурзәдәне 71-нче мәктәптә Нурзәдә белән 71-нче мәктәптә бергә эшләдек. Бик хөрмәт итәбез, яратабыз. Гади халыкчан чын булуың өчен хөрмәт итәбез ди. Әлфия яза шулай ук матур мәгънәле җырлары өчен Нурзәдәгә рәхмәт, искиткеч җырыгыз да, җырлавыгыз да афәрин ди. Нурия Шәрифуллина яза бик матур мәгънәле җыр җырладыгыз. Рәхмәт сезгә Нурзәдә. Рәхмәт Шулай ук барыгызга. Ринат та бик үзенең матур хәбәрләрен яза, бигрәк матур җырлыйсыз дигән. Шәп дигән менә шундый фикерләр килә һәм тагын ассаламу алейкум, хәерле кич Айгөл Нурзәдә. Яратам икегезне дә дип Эй, язган. рәхмәтле булсын. Шулай ук хәерле кич. Фәрид апа, сезнең котлавыгызны тагын бер аерым укырмын әле, чөнки озынрак шигырьне матур итеп укыйсым килә. Нурзәдә ул шигырь укыганны ярата, аның алдында оятка каласым килмәгән Олай сез итеп димә укып. инде. Хәерле кич кызлар, йолдызлар дип яза Гөлнар Әхмәтшина Минзәлә якларыннан Аю авылыннан. Акылына акыллы тарта, кануны бүген әлбәттә туры килә. Хөрмәт Рәхмәт итәм инде. икегезне дә. Нурзәдәгә иҗатта уңышлар телим. Бер соравым, ничек матурлыгын саклый икән? Сер итеп әйтмәсме ди. Ой. Битендә бер җыеш юк кызлар, Ой, ышансагыз нинди егетләр. булмасын инде ул. Нурзәдәдән нур бөркелә, юкка гына Нурзәдә дип әйтмәгәннәр инде аңа. Исемен дә шуңа юкка гына Ой, кушмаганнар. Айгөл юк инде, ортаябыз инде дип әйтим инде. Яшь барган саен ул картаю дип әйтмәле. Яшь барган саен зирәклек үзенең өстәле. матурлыгы, һәрбер яшь Зирәклек өстәле. Аннан соң менә иҗатчы буларак шуны әйтәсем килә. Тавышың башкачарак яңгырый башлый. Син сизәсеңме аны? Ул затлырак, ул шундый киңрәк, татлырак яңгырый башлый. Мин үземнең элеккеге 25 ел элек язылган җырларымны тыңлыйм да, ой, кай вакытта радиоларга әйтәм инде. Әйдәгез, мин яңадан яздырып киләм. Менә җырларны яңартырга стимул әйме Нурзәдә Җырларны тагын. яңартам күбесен әйе. Әле менә шуның өстендә эшлим. Бик күп җырларымны, үземнең элеккеге җырларымны хәзер яңартып тагын чыгарасым килә. Әле аның берсен әле тагын эшләдем әле, берничә җыр. Саклагыз булганнарын, ул минем беренче альбомда чыккан иде. Нурзәдә моның сәбәбе бардыр дип уйлыйм инде мин. Юкка гына теге яңа булып яңгырасын өчен генә түгелдер әйме. Әйе, минем инде быел юбилей. 18 яшь тозып китә. Шулай дип әйтик инде әйме. Һәм гомумән барысы да бергә быел җыела. Ни өчен дигәндә, монда инде минем иң беренче концерт куйганыма 20 ел. 2006 елда куйганмын. Һәм ул вакытта минем инде беренче хит дип әйтә алам мин аны курыкмыйча. Чөнки шундый җырлар була бит ул әйме. Иҗатта җырчының, менә җырчы кешенең иҗатында, тормыш юлында, иҗат юлында аның буда шундый җырлар, алар тамашачы белән аны якынайта, тамашачыга аны тагындай таныта, әйме. Мин инде күптән җырласам да, мәсәлән, 1999 елларда мин инде Искәндәр бригадасында эшли башласам да, мине тамашачыны белән якынайтучы җыр Кояшым дигән җырдыр Зөфәр Хәйретдиновның. Чөнки ул вакытта менә Болгар радиосы ТНВ бергә 7 йолдыз хит парады чыгаралар. Ул анда абсолют хит булган җыр. Ул вакытта бит инде Болгар премиясе дигән әйберләр юк иде әле. Һәм миңа ул вакытта әйтәләр, бөтен кеше шалтырата инде. Ул вакытта ни өчен дигәндә, мине чакырды Ләйлә Рауфны. Ләйлә Рауфны чакырды да миңа әйтә, Нурзәдә, син бит бисең дә. Әйдә менә шундый берәр матур шәрык көйләре белән шундый матур бер биюле җыр булсын әле дигәч, ул дөрестән дә ул вакытта әле беркем дә алай итеп чыкмаган иде дип әйтергә кирәктер әйме. Шуңа әзрәк бераз яңалык булып китте һәм аны җырында ишаттылар. Менә мин аны яңарттым, хәзер яңарттым, эшләттем, Аллага шөкер. Менә Аллаһ бирсә инде, ни өчен шулай эшләтәм? Чөнки менә ул җырга да хәзер 20 ел. Юбилей, аның да юбилее. Ярамыйга карамый, шулай ук. Менә мин сине шул җырыңнан беләм. Ярамыйга карамый, җизнәкәй җырларына. Менә нигәдер шулардан хәтерлим. Җизнәкәй соңгырак. Кояшым инде ул, менә ул Кояшым инде. Беренче. Аннан соң беренче альбом чыгарганыңа да тагын шулай юбилей елы икән. Ансы да 25 ел, ансына 25 ел. Ой, монда юбилей өстенә юбилей монда җыйналган.
Үземнең юбилей концертның юбилее, беренче хитка юбилей. Моны грандиозлык үткәргә шәй насың инде Аллаһ алайса. берсә, минем дә туган көнем майда булса да, ни өчендер мин менә иң беренче концертларымны ноябрьдән сойлап киттем, әйме. Теге көзен чебешләрне көзен саныйлар дип әйтәләр бит әле. Бәлки шуңадыр ма инде бу. Ләкин менә минем шушы ноябрь айларында мин игътибар иткән бер, мин ничектер шунда көчләнеп китәм менә шул вакытта. Җәй көне мин әллә ничек шунда йөрим шунда. Солмакна. Юк, җәйгә сокланып йөри башлыйм да мин бер заман. Аннан соң җәй бетеп китә. Ай Аллам, мин бит әле көнбагышлар белән фотография төшмәгән дип башлыйм мин аннан соң. Ничектер мин җәй көне мин менә чыгам, кояшта утырам, мин кояшны яратам күпме. Мин кояшта, хәтта яй итәргә барышта кояш, миңа кояш, диңгез, су башка берәй дә кирәкми. Хәтта yüзә белмәсәм дә. Нурзада, безнең тыңлаучыларыбызга да бер ни дә кирәк түгел. Дисәк тә, бүләкләрең бар, аларга инде тыңлаучыларыбыз сезгә Нурзада 2026 елның бик матур календарен алып килгән, үзенең кул тамгасы белән матур сораулар һәм фикерләр язып җибәргән тыңлаучыбызга бүләк итәр. Нурзада, әйдә. Тагын билгеләрбез. Без аны билгеләрбез, мин укып барам, син исеңдә калдырып бар. Әйдә бездә бүләк язсак тагын бер. Тагын бүләк өстенә бүләк булсын, бүләклекен булсын әле, берәр җырыңны тагын бүләк итик. Тапшыру бик тиз үтеп китә безнең дуслар. Сез өлгерегез үзегезнең фикерләрегезне язып. Шулай ук инде минем җырлап үтәсе килә. Хәзер инде Гөлфия Пашакирова белән язган һәм инде Болгар радиосы премиясе алган җырны. Моннан инде 2010 ел, 11, 12 ел элек язылган җыр. Рәхмәт. Яныңда кояшың барда, күктән йолдыз эзләмә. Көнләштерәм сине диеп, матурларны күзләмә. Матурларны күзләмә. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Синең белән генә ямьле иртәләрем, кичләрем. Синең өчен генә минем мәхәббәтле хисләрем. Мәхәббәтле хисләрем. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Мидер санда булайным. Ике йөрәк арасында саф мәхәббәт сүнемәсен. Кеше сүзе көнләшүләр арабызда йөрмәсен. Арабызда йөрмәсен. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Гомерлеккә ярым итеп, сине генә сайладым. Сине генә сайладым.
Рәхмәт, Нурзада, бик зур. Ничек кәйфләр арып китмәдеңме? Юк, Нормально. югамады. Күңелле генә утырабыз. Безнең тыңлаучыларыбыз да бик канәгать. Хәзер хәбәрләрне укыгач аңларсың, ни өчен бик канәгать икәнлекләрен. Һәм хәерле кичләр, бик ошады башкарган җырларыгыз, Нурзада, тавышыгыз бик матур, ешрак яңрасын иде җырларыгыз дип яза Гөлшат исемле тыңлаучыбыз. Рәхмәт. Нурия яза Бариева, Загидуллина, икегез дә ачыклар, Нур бер көлә ди. Вәсилә Мусина, хәерле кич уңышлар телим сезгә, Вәсилә апагыз ди. Ринатның фикере бар, флешкага чыгарыгыз, матур җырларыгызны тыңлар өчен. Бик Аллаһы яратам ди. булса, менә чыгарам. Шуның өстендә эшлим әйе. Һәм Нурия яза, Нурзаданың җырын тыңлагач үзеннән үзе күңел күтәрелә. Рәхмәт. Алга таба да уңышлар. Айгөл, сезнең сәхнәдә тапшыруыгыз бик шәп ди. Монда миңа да ява әле син килгәч. Фәрида апаның хәбәрен укыйм. Менә монысын тыңла. Хәерле кич, матур кызлар. Жыр тексты язучы байтак, көй язучылар сирәк. Нурзада җырлый да, яза да, тыңлап үтәргә кирәк. Айгөлне беләбез инде, кунак беренче тапкыр. Сүзгә дә бик оста икән, җаваплары бик тапкыр. Дәртле җырлар яза бит ул, илһамчысы ни икән? Сүзләрен язганы бармы? Көйләрен генә микән? Җырлар Нурзада тавышын бик матур ди, Фәрида апа бу аякларыннан. Каранчык матур язган. Матур. Юк, сүзләр язмыйм. Шагыйрьләр белән эшлим. Бик күп шагыйрьләр белән, бик күп дип әйтә дә алмыйм инде. Шагыйрьләр белән, профессиональ шагыйрьләр белән эшлим күбрәк. Сүзләр язмыйм, юк, сүзләргә бик таләпчән. Илһамчысы ни икән ди? Нәрсәдән илһам аласың? Ой, төрлечә була ул. Минем игътибар иткәнем бар. Мин әзрәк авырып китәм, өйдә булам, җырлар яза башлыйм. Әле күлдердем әле минем әле күптән дүгнәсендә булып китте минем дустым Илнар Ялалов. Илнар Ялалов, алар хатыны белән шулай ук инде минем bir җырны башкаралар инде. Без белән дуэтта җырлыйбыз, безнең дә дуэтыбыз бар. Шуннан соң инде мин аңа җибәрдем, мен бер заман әйтәм, Илнар, мин әйтәм, мин монда сезгә җибәрәм, мин монда аңладым, әйтәм, мин авырган чакта илһам килә икән миңа. Шул вакытта гына язам әйтәм, син минем әйтәм, тегин итмәсәң, янда сон тагын әйбәтләп җырлап җибәрәмен димәгән булам инде, әйтәм, тавышым шулай икән. Менә авырган чагында өйдә күбрәк буламдыр шуңа күрә. Юк, андан да түгел, аннан кай чагында менә шигырьләрне укыйсың, кай вакытта көй үзеннән үзе туа. Ул миннән аңлата да алмыйм инде ничек шулай икән. Аны бер кайчан да аңлата алмыйлар. Аны бер кешенең дә аңлата алганы юк. юк. Аны бит мин кайчан да була. Юк, менә кайчан да була, шигырь җибәрәләр инде. Менә шу шигырьгә җыр языгыз дип. Аны беренче мәҗбүр итеп булмый. Аннан соң минем шундый бер теге китаплар укырга ярата торган гадәтем булгач, бер начар ягым дип әйтим инде име бар. Миңа менә шушы җыр тексты китапта булса, яисә кәгазьдә булса, миңа илһам күбрәк килә. Тәэсире көчлерәк. Әйе, тәэсир көчлерәк, әйе. Аңладык. Хәерле кич кызлар, Айгөл, берсеннән-берсе матур очрашулар өчен рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, безнең белән булганыгыз өчен, матур һәм мәгънәле җырлары өчен. Нурзадәгә ихтирам белдерәсе килә ди. Халида апа, киләчәк юбилейлар белән дип тә язып җибәргән. Фаил Хәбибуллин яза. Менә нәрсә ди? Күкмара районының Янсыба авылында Таһир Гайнуллин белән бергә Сабан туен гөрләткән. Кабат килеп авыл клубы сәхнәсендә искиткеч концерт куйган. Нурзадәгә күп сәламнар. Айгөл, бу тапшыруыгызны гел эштән кайтканда машинамда тыңлап кайтам. Дәвамлы булсын. Рәхмәт. Искиткеч сәлам белән Фаил ди. Зур рәхмәт. Күңелле Сабантуй булды. Аны Таһир миңа һаман әйтә. Иң шәп Сабантуй, иң күңелле Сабантуй синең белән эшләгән Сабантуй диде, бергә эшләгән инде миңа. Һәр вакытта да шулай ди. Сабантуй турында җырың да бар бит әле синең. Мин аны бүген әзерләп тә куйдым. Аны беләсеңме, Айгөл, миңа аны менә шушы Сабантуйлар җитә башлауга, миңа аны бөтен җирдән безнең минем даже иҗатташ дусларым, хәтта минем иҗатташ дусларым миңа җибәрә башлар. Ой, син монда җырлыйсың. Ой, син бу районда җырлыйсың. Ой, син монда җырлыйсың. Хәтта Оренбург өлкәләреннән бирле миңа видеолар җибәрәләр. Шул Сабантуй җырын. Әйдә җырлыйк. Күп кеше белмәй җырлый ди. Тукта, әле кайда гына җырламыйсың? Бүген дә җырла әле, әйдә. Әйдә Сабантуй ясыйбыз ди. Әйдә киттек. Бисек булайнда. Ямлы җәйләр җиткәч, кырда эшләр беткәч, бар халык җыена мәйданга. Уйнап диеп җырлап, гармун моңын тыңлап, күңел ача Сабантуйларда. Сабантуйга ни җитә, моңсызларны да җырлата, картларны да биетә. Сабантуй, күңелләрне җилкетә, бәйрәмнәрнең иң ямьлесе Сабантуйга ни җитә.
şeyler yüke bol. Eyde ulan kışım, donga kumigişim, şir silketi beyde biyip ol. Saban tuy gani şeyde, mutsuzlarını da şırlada, kortlarını da biyette. Saban tuy gani şeyde. Şimdi unuttum şırların. Saban tuy bitu, elektrik çıkmadı. Şikken sülgü olar bilinde. Kırda igen olsun, şirde şotluk bulsun, tanıştırmış bulsun ilimde. Saban tuy gani şeyde, mutsuzlarını da şırlada, kortlarını da biyette. Saban tuy, güngüllerini şilkette, beyремlerinin inyemlisi saban tuy gani şeyde. Saban tuy gani şeyde, mutsuzlarını da şırlada, kortlarını da biyette. Saban tuy, güngüllerini şilkette, beyремlerinin inyemlisi saban tuy gani şeyde. Nurzade, ey şunlap da bu Sizler de tavununuzu gitti. Qaraya bu rəxətlərini saban toyda şırlab yitirgan, rəxətlərini көңіл aşatırgan. Uzgan şeyden birini şırlagan yok mu değil misin? Anısı da var, ey. Nurzade, mine bugünkü gündə benim aytasım kile jırçılarga Allah kuvvet versin. Çünkü bugünkü gündə gümmen zallar tuturu da jingil iş tügül. Bilgili top jırçılarga da, indi orta kol jırçılarga, bar jırçılarga da kağıla bu mesele. Şulay. Hem ondan soň biteli ol bir konsert koyup kına tügül iş. Ondan biteli olga tabada ijatның devamı bulurga tiyir. Şulay. Bugünkü gündə mine toxtamışa işlegen jırçılarga min bek zor rahmat aytasım kile bu uçrakta indi. Siňa da mine günde konsert koyup yürümesegiz-de, Yalle yürüysinmi? Yok yürgelim mine itege de bir de konsertler var. İşte bulmayın Kine avullarga da hatta barasın di. Bilen min senem. Bargalıyım eye. Başıgında zaf klublar üzleri şakalar bitinde. Olarning özlerinin bir nindidir atmosferası tege. Uz vibe di beyteler biteleyme. Şınlap da rahat eme avul şer rahat eti. Uzlu bir şey mi? Min gümümen yaratam şunday zolda oturgan tomaşaçılarını kurgip Olar bilen oralaşırga. Hatta mende Kozanda konsertler koyganda da benim bitimde köbrek tomaşaçılarım, benim bitim beyramlar alıp baramayım. Mene şundagı bulga benim şu tomaşaçılar min hatta Kozandagı tomaşaçılarımı da tanıyım. Gajay, mene bu nätigi? Bilesің mi, mene Saban Tuyның özünün bir жылылығы tomaşaçıga yakın aytığı var biteymi? Mene ol onday klublarda Andy urunlarda da näq şul sizile olaymy? Şulay. Çünkü ülkenler kile, opalar kileler. Min öz işimden fanatı min. Eye, dürüstün etkende. Mine köngülüme bir rahat min jiktir mine şunda konsertler koygandan soň awulda koydagana konsert koysam da benim köngülüm rahatlanıp gideyini mine. Nurzade mine bilesің bu benim işim. Şunlap da şunu aytasım kile, şahsan bizning işinde näq şulay, mine min her bir tapşırdan soň şunday rahat bir hisler kola. Her bir jırçı bilen uçraşkandan soň köngülge rahat da bula, жылылык da bula. Bugünkü kişde näq şunday buldy. Uramda bik solqın bulga da qaramasına şunday жылы rahat özübüşe itip mine gadi itip aymy motor itip söyleşip oturduk. Bizning tinlawçylarыбыз da şol kadar motor itip koşuldular, özläriniň sorawlaryny, fikirlerini jetkirdiler. Bulak bilen köşteneş bilen kildiň. Kimlerge topşyrabys? Kimlerge mine sonalygyna wagt kalıp bara. Eye, big motorguna şiir yazdı bitini şunu topşyrdy. Feride apaga. Feride apaga. Ondan sonra kimler onda var indi bizning? Fail yazdı. Saban Tuy turunda mesela. Eye. Şulay ug indi Reis apa da yazdı. Rahat sizni qorap oturup dip yazdı. Eye, mine kimdir yazdı. Kızlar yıldızlar dip Gülnar Ahmatçı'nı yazdı Minzeleden. Eye, Minzeleden jırlar. Eye, Mahneli jırlar dip akıllı dip näse yazganlar biteler. Akıllı degeç köngül bolup gittin.
Nuriye isimli tыңлаучыбыз Әйе. Гөлшат Каримова Монда- шулай язды. Әйе, күп язлар инде монда. Күп язdılar. Менә монда бер 6 кеше икән. Без билгеләп үтәрбез ни шуларны карап тагын. Нурзәдә сезгә үзегезгә ВКонтакте язып, Әйе, миңа әйеме? язdılar. Әйе, Әйе, ВКонтакте. Дөрестә бирәм мин. Миңа Нурзәдәнең күңеле киң, ул бүген Әйе. юмарт. Юк, мен анда кеше түгел, мин саран кеше түгел. Димәк, Нурзәдә син карап узарсың безнең менә Ярар. монда һәм үзләренә җавап язырсың Ярар, дуслар. Нурзәдә сезнең миңа язсыннар. Әйе, үзегезгә элемтәгә чыгар. Димәк, кемнәр WhatsAppка язган, аларга шулай хәбәр итәрбез, Фәридә апага да хәбәр итәрбез. Нурзәдә, рәхмәт сиңа бу кичне безнең белән үткәрүең өчен, бизәүең өчен, әлеге кичне. Әле тагын бер җыр башкарырсың саубуллашканда, әйе. әйеме? Инде рәхим ит Болгар радиосы тыңлаучылары өчен үзеңнең фикерләреңне, теләкләреңне җиткерә аласың. Рәхим ит. Мин инде нәрсә әйтәсе килә, бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә ничә еллар буена инде минем белән бергә калган тамашачыларга беренчедән әйтәм, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм инде әлбәттә сезнең радионы тыңлап, сезнең радионы яратып, сезнең тапшырны инде яраткан барлык радио тыңлаучыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм киләчәктә дә шулай бергә булыйк, чөнки мин үз эшемне ярата торган кеше. Иң мөһиме саулык, сәламәтлек бит инде бу дөньяда. Сау сәламәт булсак, күрешүләр дә, очрашулар да булыр, авылларыгызда, районнарыгызда, шәһәрләребездә дип әйтим инде. Һәм менә ничек дип әйтим, менә шу алдагы җырдагы кебек инде. Әйтеп үттем бит, авырлыклар да була, ләкин шулай да инде нинди генә авырлыклар булса җиңеп чыгарга язсын һәм концертларда күрешергә, очрашырга язсын. Юбилейлар йылы Әйе, матур үтсен. юбилейлар Әйе, йылы. очрашулар язсын. Әйе, Тагын бер әйе. җырыңны бүләк итеп Һәм менә шул саубуллашканда. җырдага әйтәсем килә иде, шул җырдагы кебек бер-берсен яратып, хөрмәтеп, дус булып, тату булып, туганнарча яшәргә язсын. Рәхмәт. Фирүз абый Хисаметдин сүзләренә язган җырны. Кызганыч бетеп китте. Бик күңелле булды, рәхәт булды. Гомергейлер ага, һәр көн алга таба, уфтанмай гомер үткәнгә. Шатланып без яшик, исән сау булганга, йөрәгебез төрләп типкәндә. Матур итеп яшик, бар да вакытлыча, булмый вакытларны туктатып. Гомергә килми туганнарча яшик, бер-беребезне аңлап яратып. Матур итеп яшик, бар да вакытлыча, булмый вакытларны туктатып. Гомергә килми туганнарча яшик, бер-беребезне аңлап яратып. Üzülmesin yollar, şadlık, kuvanışlar, kabul bulsun izgi tilekler. Sarılmasın sağış, ayırmasın yazmış, naslap dipsin her şakı yürekler. Matur etib yaşik, var da vakıtlışa, bulmay vakıtlarını tuktadıp. Gümmerike kilmi tuğanlarşa yaşik, bir-birimizni anlap yaratıp. Matur etib yaşik, var da vakıtlışa, bulmay vakıtlarını tuktadıp. Gümmerike kilmi tuğanlarşa yaşik, bir-birimizni anlap yaratıp. Gümmergeyler ütsün, yaşau davam etsin, ayaz bulsun көңіл көгеде. Al sultanlar atsın, көкте yıldız yansın, sağlık bersin Xuday her kimge. Matur etib yaşik, var da vakıtlışa, bulmay vakıtlarını tuktatıp. Gümmerike kilmi tuğanlarşa yaşik, bir-birimizni anlap yaratıp. Matur etib yaşik, var da vakıtlışa, bulmay vakıtlarını tuktatıp. Gümmerike
neşe yaşik bir-birimizni anglap yoradık Gımmerike kilimi tuğan neşe yaşik bir-birimizni anglap yoradık Bir-birimizni anglap yoradık Rahmat Nursada studiyamizga kelgan uchun hurmatli radio tinglovchilarimiz har vaqtdag'icha sahnadash topshiruv dushanba kechida efirga chiqdi. Bugungi topshiruvni Shulayev Minagil Xayrullin olib bordim. Kelasi uchrashuvlarga qadar esenlikda, eminlikda ko'rishuvlar nasib bo'lsin. Ulkanraklar uchun. Sen